строительных работ без утвержденных проектов. В нашем городе, к сожалению, Атом станциясын түзетпеске була. Күрәсезме, менә Гапкади кешемен 10 ел буенча бер туктаусыз Башкорт атом станциясын түзетмәс өчен көрәш алып бардык. Һәм безнең куелган максатка ирештек. Ә менә монда җәмәгать әймәк кешеләр торалар. Кешеләр торалар. Bir yakta менә каршы кешеләр, мин әле сөйләшеп йөрдем, икенче якта атом станциясын төзетү ягында кешеләр. Әнә алда тигән кырыйда торган түгәрәк түбәтәйдә дә шулай тора. Әнә ди, Балакованы ди, төзетмәскә тырышып тордылар да ди, көннәрен бесендә ди, аңа ди, заправлять дип куйдылар ди. Сезнең йөрмәүгез бер тиен дә түгел, димәкче була. Җәмәгать оештыру эшләре бик сүлпән. Менә монда бик әз генә кеше. Бу үзе инде әйтеп тора, димәк халык гамсез, бу нәрсәгә битараф. Шуңа күрә бирегә килгән һәрбер кеше, барысы да иҗтимагый оешма кешеләре, һәрберегез үзегезнең оешмагызны алып килегез. Нефтекамск шәһәрендә 45 мең халыкка булган Нефтекамск шәһәрендә без 15 мең кешелек демонстрация эшлидек. Һәм шәһәрдән башлап атом станциясы төзеләсе урынга кадәр җәяү бара идек. Җәмәгать каршы чыкмаган, сөйләмәгән, гамәл кылмаган бер генә көндә юк иде. Атом станциясын төзи калсалар, безнең Татарстанда милли мәсьәләне хәл итеп торасы калмый. Безнең инде бүгеннән рак белән авыручылар искиткеч күп. Бу радиациянең нәрсә икәнлеген аны сөйләп торасы юк. Җинне шешәдән чыгаралар, әмма ләкин аңа хуҗа булырлык кешеләре юк әле. Ишеттегезме? Башкортстанда атом станциясы төзетүне туктаттык. Татарстанда да шуны эшләп була. Благодаря тому, что мы активно отстаивали наши права, везде участвовали, мы добились того,